Хәерле көн, милләттәшләр. Бездә кунакта Америка Кушма Штатларыннан килгән Гөлнара Гәрәева. Гөлнара ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Тамашачылар белән таныштырсагыз иде үзегезне, кайларда көн күрәсез, нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Минем исемем Гәрәева Гөлнара Разим кызы. Мин Түбән Кама шәһәрендә туган идем. Анда мәктәпне тамамладым. Музыка училищесын Салих Сәйдәшев исемендә тамамладым. Аннан соң инде югары белем алырга Казанга килдем. Монда Казан дәүләт консерваторияны тамамладым. Оркестровый факультет. Нинди юллар белән киттегез сез Америка Кушма Штатларына? Ул булды авантюра буенча әйтергә була. Аннан соң инде анда үземнең профессиональ буенча эшне таптым. Мин анда музыка укытучы булып эшлим. Анда оркестр, симфоник оркестры шулай уйныйм. Менә татар милләтенең вәкилләре белән аралашып торасызмы сез анда? Күпме анда кешеләр татарлар? Әлбәттә. Минем якын дусларым гел татар гына анда. Уфа татарлары, Казан татарлары. Казанның инде күбрәк Бөгелмә, Ярчалы, Түбән Кама, Алабуга шәһәрләреннән минем якын дусларым анда тора. Без бергә сабан туйларны үткәрәбез. Татарча диктант акциясендә катнашабыз. Гаилә пикникларны үткәрәбез. Көрән ашларны үткәрәбез. Менә шундый моментлар безнең тормышта һәр вакытта була. Татарча аралашу ничегрәк анда? Җиңел аралашасызмы бер-берегез белән? Бик җиңел. Татарны бик яхшы аңлый. Безнең гаиләләр күп бала. Кемнеңдер 2, кемнеңдер 3, кемнеңдер 4 баласы бар. Балалар туган Америкада. 2 гаиләдә балалар гел татарча гына һәм инглизчә гына сөйләшә. Аның белән мин бик горурланам. Әлбәттә, бу бик мөһим вакыйга дип уйлыйм. Менә үзегез өчен сез бит Татарстанда тудыгыз. Әйе. Һәм сезнең балаларыгыз ничек аерыла аларның тәрбиясе дип әйтик. Татарны өйрәнү, сез бит инде татар мөхитендә тугансыз үзегез. Анда инде бөтенләй башка мәдәният дип әйтик, бөтенләй башка тормыш. Менә чагыштырсагыз, нәрсәсе белән аерылалар? Бөтенесен дә гаиләдән. Нинди тәртип син гаиләдә бирәсең, шундый бала синең үсә. Конечно, Америка влияниесе балаларга бар. Телне саклау бу беренче проблема безнең. Телне саклау. Но без бик тырышабыз. Шуңа күрә мин үткәрәм Коръән ашларны, Ураза бәйрәменә. Әти-әниләр сораганда biz балаларны үзебез белән алабыз. Буламы? Мин әйтәм, була. Ул бик кирәкле әйбер. Балалар күрсен ничек безнең традиция, милли ризыклар ничек әзерләнә. Балаларны бик яратабыз. Балалар һәр вакытта безнең белән. Үзегез менә монда Татарстанда торганда хәтерлисезме, балачагыгызның нинди традицияләр, нәрсәләр турында сөйләре, бәйрәмнәр? Мин бик бәхетле бала. Чөнки минем әбиләр, бабайларым булды. Минем әтием Алабуга районыннан, Илке авылыннан. Минем әнием һәм минем әбиләр, бабайлар Минзәлә якларыннан. Аннан соң алар күчтеләр Ижауга. Минем әнием туган иде Ижауда. Хәзер анда минем иң якын, минем яраткан якыннар тора. Аларга бик зур сәлам әйтәм. Мин бәхетле бала, мин музыка мәктәбенә тамамладым. Минем анда иң яхшы укытучылар булды. Аннан соң мин музыка училищесына кергәч, анда да мин иң яхшы укытучыларым булды. Аннан соң консерваториядә Альберт Ахатович Асадуллин, Авзал Насреддинович Хайретдинов, алар минем профессорлар, кем миңа югары белем, чын күңелдәр бирде һәм инде татар милли кеше булырга булыштылар. Гаиләгез турында сөйләсәгез, менә әтиәннәрегез кем инде? Әтием минем Казан медицина институтын тамамлады. Ул хирург, 40 ел медицинада. Хәзердә ул, Аллага шөкер, исән сау, аңа 80 яшь. Әнием инде вафат булды 10 ел элек. Ул
Казанский химико-технологический институт тамамлады. Ветеран Нижнекамск нефтехима булды. Сіз ничек менә үз һөнәрегезне сөйләдегез? Тигез бер төрле кенә, нигез бер төрле. Чөнки минем бик музыкаль гаилә, минем бабаем бик яхшы җырлаган иде. Минем әтием гармунда уйный. Уйнаган иде, хәзер дә уйный. Хәзер инде сирәк вакытта. Менә шундый гаилә, әнием химик, әтием хирург, а мин булдым музыкант, профессиональ музыкант. Нинди җырлар тыңлый идегез үзегез бала чагыгызда менә? Нинди җырларда үстегез? Радио. Һәр вакытта кухняда радио, бакчага баргач радио, Илхам Шакиров, Альфия Авзалова, Хайдар Бигичев, Зөһрә Сахабиева, бөтен менә шул безнең мөһим танылган җырчылар минем исемдә балачактан. Менә тагын хәзер балаларыгызга нинди җырлар тыңлатасыз? Хәзер бит инде заманна үзгәрә, аларның яшь җырчыларны тыңлыйсылары киләдер. Менә аларга мәҗбүр итәсезме элекеге җырларны тыңларга? Шул ук музыкаль инструментларда уйныйсызмы? Ничек тәрбиялисез аларда да әлеге музыкага мәхәббәтне? Менә машинада барабыз. Мин куям аларга Филүс Кадировны. Чөнки ул минем якын дустым. Аның музыкасы, аның иҗади һәр вакытта минем машинада яңгырый. Тыңлыйбыз Филүсне. Тыңлыйбыз милли китап радиосын. Аннан мин укытучы буларак фортепиано укытам. Минем татар гаиләдән шулай студентлар бар. Мин алар белән әз генә татар халык җырларын җырлыйм. Әз генә, әкрен генә алар татарча сөйләшмиләр. Кемдер аңлый. Өйрәтергә бик тырышабыз. Үзебездән тора инде. Татар классик музыкасын менә тыңлыйлармы шулай? Әлбәттә. Минем антология, бөтен татар музыкасы антология дисклар бар. Шулай мин татар милли китапханасын анда җыям. Казаннан күп китап алып киләм. Сабан туйларда бүләк итәм балаларга. Бик яратам безнең китапларны татарча, татар телендә. Нинди мөнәсәбәтне татарларга башка милләт, анда бит инде күп милләтләр яши. Менә сорыйлармы, кызыксыналармы, нинди тел бу дип сорыйлармы? Минем иң якын дуслар еврейлар. Алар бик ярата безнең татар шәйләрне. Менә 2 көн тому, 2 көн элек алар миңа шалтыратып әйттеләр: "Онытма, безгә татар шәй алып килергә Күчтәнәч Казаннан." Менә шулай. Ничек сорыйлар менә кызыксынамы халыгымнан? Шул ук яшьләр, балалар үзара менә нинди телдә сөйләшәсез дип, татарларга менә ничегрәк карыйлар, ниндирәк мөнәсәбәт? Хөрмәт белән, кызык белән, беркемдә конфликт эзләми. Һәр кем эзли дуслыкны. Менә без шундый ризыклар белән без күрсәтәбез, нинди безнең татар милли ризыклар бар. Кунакка чакырабыз, токмачка чакырабыз, бәлешкә чакырабыз. Именно икенче милләттәшләребезне, еврейларны, кемнәр тагын, испанецларны, Мексикадан килгән кешеләрне, менә шулай Колумбиядан. Нәрсә аерып тора татар халкын менә? Нинди үзенчәлекләре бар аларның? Менә сез игътибар итәсез, аралашасыз бит инде. Менә нәрсәсе белән аерылып тора алар башка милләт вәкилләреннән? Ничек уйлыйсыз? Нинди сыйфатлар бар анда? Кемдер әйтә тырышлык ди, кемдер әйтә үзләренең милләтне ярату ди. Менә сез ничек уйлыйсыз? Без татарлар тырышабыз югары белем алырга. Бу минем фикерем. Беренчедән, без бөтенесе дә югары белем белән. Анда күп табиблар, кемнәр, укытучылар, профессиональ музыкантлар. Мин анда кешеләр белән күрештем. Университет бетергән, Казан университет бетергән кешеләр белән таныштым анда. Югары белем, беренчедән. Без тырышабыз белергә безнең тарих, гаилә тарихы, гаилә традицияларны. Аннары нәрсә телне саклау. Онсы да безгә бик
Мөһим инде. Мөһим әйе. Менә киләчәген ничек күрәсез? Менә киләчәктә балалар да шулай сезнең кебек янып йөрерме? Татар теле дип шатланып, Күбрәк Казанга килергә. Минем шундый фикерем, Казанга килегез. Монда әбиләр, бабайлар белән күбрәк сөйләшегез. Күбрәк китапханага барыгыз. Күбрәк китапларны алыгыз, укыгыз аларны. Ведь на историческую родину приезжать чаще. Менә шундый минем пожеланиесем бар. Анда яшәргә яхшы, но онытмаска кайдан син. Онытмаска кайда синең йөрәгең, кайда синең җаның. Татар халкына ниндирәк теләкләр теләр идегез? Менә нәрсәләр телисез? Бу татарлар бит инде алар республикабызда да яшибез. Бөтен ил буенча шактый күп татарлар. Дөньяда төрле дөньяның урыннарында татарларыбыз күп. Менә аларга нәрсә телисез? Менә нәкъ менә бәлки Татарстанда түгел, читтә яшәгәндә дә нәрсәләрне онытмасыннар иде алар беренче чиратта. Мин Сабантуй үткәрүче буларак телим татарларга бергә булырга, бердән булырга. Милли традиция онытмаска. Һәр көнне бисмиллахны әйтеп торырга, һәр көнне әти әниләргә шалтыратып, рәхмәт әйтеп көнне үткәреп шулай һәр көнне рәхмәт әйтеп Татарстанга, гаиләгә, әти әниләргә шулай торып кирәктер уйлыйм. Бик зур рәхмәт сезгә, килә фикерләрегезне ортаклашкан. Сезгә уңышлар теләп калабыз. Сезгә зур итеп рәхмәт, уңышлар.